Мындан 40 ел чамасылык түгәлләрәген 1977 елның 3 декабрендә Апас районы Каратун станция янында зур юл һәлакәте була. Әлге фаҗигадә районның Урта Балтай урта мәктәбендә укытучы булып эшләүче 3 бала атасы Хайдар Гатинның тормыш иптәше фаҗигалы төстә һәлак була. Ул чакта таң алдыннан бу хәбәр авылга гына түгел, бөтен районга да яшен тизлеге белән тарала. Барсының да диярлек телендә бер генә сорау: Хайдар белән ни булыр? 3 бала нинди ана кулына калыр? Нәкъ менә шул чакта бер мизгелдә ялгыз калган Хайдар абыйга дуслары һәм танышлары авылның мәдәният йортында эшләүче Мәрьямны димлиләр. Вакыты да бик тыгыз, чөнки Мәрьямның үзен дә яңа елдан соң башка егеткә ярашкан булалар. Бик уйлап торырга вакытта булмады, ашыктырбырак шулай алып кайттылар. Балаларны жәлләдем инде. Бигрәк тә Рамилә түгәрәккә җиридер миңа. Ул мин ялга кайтып китсәм дә бик кыйнсына иде. Әйдә әнибезне затыйк инде дип затып чыга иде клубтан. Менә аларны жәлләп шулай барылды инде. Шуннан да бу адамны атлау җиңел булмагандар. Менә шушы нарасы сабыйларны ярату, аларга карата булган мәхәббәт аны шушы адамга этәргәндер дип уйлыйм. Чөнки ул бик зур җаваплылык үзесенә алып менә шушы эшне башкарды. Бүген дә хәтерлим инде мәктәптән анда барып килгән көннәребезне. Балалар кичкенә, балалар әниләрен югалтканга әле ышанып та бетмәгән чаклары. Бүген инде ул авыр һәм үтә дә хәсрәтле кышкы көннәр еракта калган. Авыл кешеләренең дә байтагы ул вакыйгаларны кеше сөйләү буенча гына белә торгандыр. Ә менә әнисе вафат булганда 4 яшендә калган Гөлчәчәкнең күңел сандыгында ул көннәр мәңге төзәлмәслек яра булып киреп урнашкан. Ул әнисе Нурияны фоторәсемнәр буенча гына күреп белә. Ул халкы сырыйдыр инде ни хәл әнием, ничек ул сиңа карата дип. Мин аларга ничек җавап бирергә белмидем. Чөнки әнигә булган рәхмәт хиссе мин балалыгым белән инде аңлатып бирә алмыйм ул вакытта. Аның миңа карата булган яхшылыгын, әйбәтлеген, изге кешесеңдер син әнием. Күңелеңдә синең җылылык, күзләреңдә, бөтен йөзләреңдә җылы нур бар, җылы яктылык. Бу тормышның кырыс сынауларын ничекләрсең әни җиңалдың? Быек булган күңелләрне безнең яктылыкка, нурга күмалдың. Ходай бирсен иде сиңа озын гомер. Бездә күпме җылы хисләр бар. Күңелләрдә безнең, йөрәкләрдә әйтелмәгән назлы сүзләр бар. Ул чакта ятим калган балаларга гына түгел, яшь әнигә дә җиңел булмый. Бер яктан кичә генә исән булган әниләрен югалткан балаларның күзләрендәге көн сайын сагыш, хәсрәт чалымнарын күрү йөрәкне әрнетсә, икенче яктан авыл халкы арасында һәр төрле гайбәт сүзләрен ишетү, усал теллеләрнең арттан карап калган карашларын тыю бәгыргә тия. Ялгышы турында уйлаган чакларда була иде. Кайсы кеше гайбәт сөйләп куя бит инде, менә шуларны ишеткәндә бәлки ялгышканмындыр дип тә уйлаганмындыр. Балалар белән алай балаларны караганда ник кенә килде микән дигән сүз булмады. Шул балаларны яратуым, балаларны жәлләвем булган инде ул. Аннан соң әтиләре бик акыллы булды инде. Безнең минем клубта эшләп, ул өйдә калуларны да аңлады. Балалар инде минем белән килергә тырыштылар алар. Рамилә минем белән бергә сәхнәдә кайнады мен ул йортка килгәч. Һәр нәрсәне вакыт төзәткән кебек, Мәрьямның тырышлыгы, балаларга карата булган мәхәббәте усал телле гайбәтчеләрнең дә авызын тиз яба. Закламый Хайдар абый белән Мәрьям апаның уртак балалары Раилә дөньяга килә. Ул да бишектән төшүгә әнисенә ияреп, төн урталарына кадәр авыл мәдәният йортында төрле чараларда катнаша башлый. Бүген Раилә белгечлеге буенча укытучы булса да, аның күңеле һаман сәхнәдә, һаман сәнгать дөньясында. Ул мәктәп балаларын җыр биюгә өйрәтә. Сәнгатькә кирип китүем дә минем мәгәен әнинең йогынтысындадыр. Ник дигәндә, бик бәби чагыннан ук 5 яшендәге вакыттан ук ул мине үзе белән шулай концертларга, театрларга, сәхнә артына алып килеп йөри торган булган. Үземне үзем белештерә башлаганнан бирле мин инде сәхнәдә үсәм. Раиләнең бик күп конкурс бәйгеләрдә җиңгән җыр һәм бию коллективына да барлык костюмнарны һәм киемнәрне дә әнисе тегә. Ул костюмнарны интернеттан алабыз. Аннан соң менә Сөембикә журналы алдырабыз, аннан карыйбыз. Бик матур өлгеләр чыга. Ondan soň inde şol büyük turgan balalarning resimleri şoğa, olay da ettirip alalabız. Elgelerin mine şolay kitaplardan jiyabız. Элекке kitaplardan da alabız. Aylar, yıllar dәвамында һәр кеше белән дә уртак тел табу, гайбәт сүзен ишетмәү, аларның гүзер йомышларына булышу, алтын куллы булуы Мәрьям апага авылдашларының хөрмәт ихтирамын китергән. Бүген аның күрше авылга кызы янына күчеп китүен дә Балтайлылар зур югалту сыман кабул иткән. Җыр, бию, тегү барысы да шушы Мәрьям эше белән башлады. Ул шундый итеп оста концерт күлмәкләре тегү дисеңме, аларны ләззәт белән халыкка тәкъдим итү дисеңме. Берсен әйткәндә, ул авылның, шушы Урта Балтай авылының аяклы хәзинәсе иде. Бик күп балага кул эшләре буенча үзенең хезмәтен күрсәтте. Һәм дә инде ул безнең мәдәниятыбызны, сәнгатебезне,
мәгърифәтебезне күтәрергә бик зур көч куйган шәхес. Бик нечкә күңелле, бөтен әйберне дә тыйымлый ул. Ул бөтен кешене дә сиземли ул, тыйымлый ул. Ул аның кебек нечкә күңелле беркая да юк. Ул музыканы тыйган кеше, ул бигрәк тә кешене дә тыйымлыйдыр дип беләм мин аны. Башка бик күпләрдән аермалы буларак ихластан әйтелгән шундый рәхмәт сүзләрен, җылы теләкләрне Мәрьям апа көн саен ишетә. Ул моны еллар дәвамында үзенең тырышлыгы һәм кешеләрне яратуы белән яулады.